Түбән Каманың Шәңгәлши авылында Нәүрүз гүзәлен сайладылар. Язның матур бәйрәме уңайыннан авылның мәдәният йортында күркәм чара үтте. Нәүрүз гүзәлләре белән Түбән Камадағы хәбәрчебез Рушания Сибатова аралашып кайтты. Лейсян Гыйльметдинова Болшыклы авылында яшәсә дә Шәңгәлши китапханәсендә эшли. Җирле халык белән уртак телне тиз тапкан, шуңа да үз эшен яратып башкара. Күңелем тартылып тора минем китапханәгә барырга. Безнең выходнойларда балалар килә, яшьләр килә, алар белән бергәләшеп, күңелле сәгать тиз уза безнең. Нәүрүз гүзәле бәйгесе Шәңгәлши авылы белән бәйле булган, биредә эшләгән 4 хатын-кызны бер сәхнәгә җыя. Араларында җирле клубның сәнгать җитәкчесе, тәрбияче һәм укытучы. Гүзәлия Гыйззатуллина 40 елдан артык рус теле укытучысы булып эшли. Буш вакытларында шигырьләр яза. Исәнмесен, саумы минем балачагым инеше, уйларымның истәлеккә тагын кайтып килеше. Нәүрүз гүзәлендә беренче тапкыр катнашам. Гүзәл дип түгел, авыл кызы буларак үземне яклаячакмын. Катнашучылар тамашачы алдында үзләрен төрле яктан ачалар, җырлау, актерлык осталыкларын күрсәтәләр, үзләрен көлке жанрында да сыныйлар. Мен шундый бәйгеләрне бик яратам үзем катнашырга. Үзем җырларга да яратам, биргә дә яратам, балалар бакчасында эшлим. Нәүрүз бәйрәменә багышланган бәйгене Кама аланының Алан яшьләр үзәге оештыра. Йөрибез авылларга, и хатын-кызлар өчен уздырабыз менә Нәүрүз гүзәле конкурсын. Ташлыкта идек, Кызыл Чапчакта булдык без, Кайынлыда. Менә безнең Нижнекамский районының, Түбән Кама районының бүтән сельский поселениеларга менә шулай йөрибез. Бәйгедә катнашучыларның төп максаты авыл хатын-кызының да бар яктан уңган булганлыгын күрсәтү. Жюри да аларга беренче, икенче урын түгел, һәрберсен төрле номинациядә билгеләячәк. Рушния Сибатова, Рафаэль Рәкыйпов, Яңалыклар.